Гаҗәеп матур чара булды бу көнне. Ярминкә, тематик уеннар, ярышлар, милли ризыклар, җыр-биюләр барысы да югары дәрәҗәдә әзерләнгән иде. Икенче көн инде җирлектә бәйрәм рухы хакимлек итте. Каз өмәсе ул минем балачактан ук каныма сеңгән. Без ул бәйрәмне көтеп ала идек. Ул беренче көннән алып соңгы көненә кадәр бик матур бер бәйрәмгә әйләнә иде. Гаилә бәйрәменә, күрше-күләннәр бәйрәменә, туганнар бәйрәменә. Һәм каз ите, каз асаган йорт ул инде уңган, мулган, булган дәүләтле йорт. Каз өмәсе театральләштерелгән тамаша ярминкәнең бизәге булды. Ярминкә барган мәйданчыкта дуслык, бердәмлек атмосферасы хөкем сөрде. Ярышларда һәркем теләп катнашты. Гомумән, мин шаккатып йөрим, мондагы бәйрәм бу чыннан да Сабантуй. Зур халык бәйрәме, дуслык бәйрәме. Монда халыкның күңеле менә буран бүген, әйе бит. Салкын да кебек, әмма ләкин күңелләрдә җылылык шундый, шатлык хисләре балкый. Кая карама, татарча сөйләшәбез. Җыр-моң агыла. Чыннан да кыш көне мондый Сабантуй кебек бәйрәмне күргәнем юк иде. Шаккатты, шундый бәйрәмнәр үткәрәләр. Бездә бит инде, мин Новосибирск өлкәсеннән килдем, Ак калфак җитәкчесе. Бездә бит инде Сабантуйлар инде генә үткәрәләр, ә монда ноябрь азагында шундый каз өмәсе дә үткәрергә була икән. Без килдек инде монда карарга, ничек аны үткәрергә, үрнәк үзебезгә алырга. Һәм инде үзебезнең өлкәгә кайтып, шулай авылларда сөйләшеп, шундый бәйрәм үткәрергә үзебездә. Авыл җирлекләре ярминкәгә зур әзерлек белән килгән иде. Рушуга, Михайловка, Октябрь, Симәк авыл җирлекләре әзерләгән сыйлы табыннардан теләгән һәркемгә коймак, кайнар чәй, какланган каз, башка төрле тәм-томнар тәкъдим ителде. Мин үзем Саклаубашта торам. Ну, тумышым белән Мөслим районы Тугаш авылыннан. Шуңа күрә миңа Мөслим бик якын. Мин һәрвакыт бөтен ярминкәләргә, Сабантуйларга, бөтен бәйрәмнәргә йөрим. Менә бүген дә кыш димәдем, салкын димәдем, йөгереп килдем. Һәм шундый матур үзебезнең туган як Мөслимебездә шушы матур өйләрдә оештырылган шушы матур күргәзмәне күреп шаккаттым. Безнең инде бүген шушындый олы бәйрәмбез бөтен Рәсәй күләмендә оештырылган каз өмәсе. Безнең җирлектән инде сату белән килдек инде һәрбер бәйрәмдә менә шундый милли киемнәр киенеп, үзебезнең күчтәнәчләрне алып халыкка тәкъдим итәбез. Мөслим сәнгать мәктәбе остазлары Гөлназ Талипова белән Эльмира Галиева киез басып картиналар ясау буенча мастер-класс күрсәтте. Интерактив күргәзмәдә тәңкәләргә Мөслим символикасын сугу мизгелләрен кунаклар аеруча кызыксынып күзәтте. Ярминкәдә халык табигый продуктлар сатып алуга өстенлек бирде. Яңа тотылган балык, ат ите, казылык, сыр, җиләк-җимеш, чикләвек сатучыларның сәүдәләре уңышлы булды. Түшкәсе белән каз алучыларга зур ташламалар ясалды. Каз итенең эч-башларына да сорау зурдан иде. Мөслимлеләр һәм җирлегебез кунаклары Идел-Урал татарлары яратып кигән каракүлдән тегелгән бүрекләрне дә күпләп сатып алды. Кыскасы, ярминкәдән һәркем канәгать калды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.